Башкортостанда ошо көндәрдә туган якта өйрәнүчеләр йыйыны үтте. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика туган якта өйрәнүчеләр җәмгыяте итәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Марат Зөлкарнәев. Марат Нигәевич, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, бына 2019 елда республикала туган якта өйрәнүчеләр җәмгыяте оештырылган рәсми рәвештә. Һәм бына бүгенге был форум шул рәсми оештырылган җәмгыятьнең эш һөҗүмтә тәһдид итәргә мөмкин, шулай бит? Шулай дип әйтергә мөмкин. Әйтергә кирәк, әлбәттә, туган якта өйрәнүчеләр оешмаһы ул Башкортстанда 12нче буаттан ук барлыкка килгән тиһәңдә була. 18нче, 19нче буатта ул нык әүдем эшләп киләләр. Туган якта өйрәнүчеләр 20нче буат башында әлбәттә СИК янында туган якта Башкортстанда өйрәнү оешмалары оештырыла. 19нче буатта ул археографическое общество булга, 20нче буат башында туган Башкортстанда өйрәнү оешмалары һәм Совет осырында инде Башкортстанда башка Россия төбәкләрендә кебек мәктәпләрдә туган якта өйрәнү предметлары эшләп алып килә. Безнең Башкортстанда был оешма 100 елдан да артык эшләп килә дип әйтсәң дә була. Бары тик рәсми оешмаһы гына булманы улар. Улар булды җәмгыять оешмаһы гына булып килде. 19нчы елда улар юридик статус кына алынды. Шуның өчен без әйтәбез инде, был 19нчы елда без юридик яктан хукуклы булдык. Был йыйында нинди юнәлештәр буенча һөйләште туган якта өйрәнүчеләр? Был безнең форумда оештыручылар булып бик зур рәхмәтлебез без. Әлбәттә, Башкортстанның фәннәр академиясына, Башкортстанның Корылтайына, Башкортлар Корылтайына, шуннан соң әлбәттә милли китапхана, милли музей хезмәткәрләренә без күмәкләшеп, йыелышып, ошо матур бер зур сара үткәрдек. Без үзебезнең фикерләр белән аралаштык, үзебезнең идеяларны, максаттар белән бүлештек һәм әлбәттә киләсәккә зур максаттарда куйдык был форумда. Йыйында бары тик республика тарихчылары гына түгел, башкала кунактары, Мәскәү кунактары бар иде. Бына был йыйын турында, туган якта өйрәнүчеләр йыйын турында алар нинди фикерләр әйтте? Бына был әлбәттә форум гомумән туган якта өйрәнүчеләр өчен бөтә Россиядә был тарихи вакыйга булды. Ул беренче тапкыр шундый кимәлдә үткәрелде. Ул беренче тапкыр туган якта өйрәнүчеләр һәм фән эшмәкәрләре, Мәскәүдән килгән фән эшмәкәрләре, бездә җәмгыять эшмәкәрләре, барыһы һәм дәүләт эшмәкәрләре менә беренче тапкыр ошондый зур форум үткәрелде. Был инде безнең туган якта өйрәнүчеләрдә генә түгел, туган ерде яратучы, туган илде һөючеләрнең оешып бергә үткәргән форумы булды. Туган якта өйрәнүчеләрнең инициативаһы менән үткәрелгән сараларның дип әйтсәк тә яңлышмайбыз. Менә үзләре туган якта өйрәнүчеләр нинди тәкъдимдәр индерде? Менә гыйльми хезмәткәрләрнең менә уларның эшләрен генә укып түгел, уларның күреп, уларның фикерләр белән алышып, үзләренең кирәк булган һорауларны бирергә. Мәсәлән, Кызласов Леонид Игоревич, ул Башкортстанда түгел, бөтә Россиядә дөнья кимәлендәге билдәле академик, археолог, ул Башкортстанда күп тапкырларда килде. Ул инде менә Өфе 2 каласыгы менән бик нык кызыксына. Чөнки дигәндә ул уны Россиядә генә түгел, бөтә Европала шундай зур бай бер кала дип исәпләй һәм ул дөрестә. Улың тәкъдиме һәм краеведтагының тәкъдиме менән был Өфе 2 каласыгының киләсәктә калуды туктатырга, анда музей төзергә һәм яки фонд хакларга фонд төзергә һәм уның ана шул музейга Нияз Абдулхакович Мажитовтың безнең билдәле галимыбыз, археолог остазыбызның исемен бирергә тәкъдим итте. Шуннан соң әйтергә кирәк, краеведтар дип әйтәбез, туган якта өйрәнүчеләр, улар инде төрле профессия кешеләре. Һәвәскәр тарихчылар дип әйтергә мөмкин уларда шулай. Һәвәскәр тарихчылары. Менә без кайбер вакытта туган якта өйрәнүчеләрне тик тарихка гына бәйләп калдырабыз.
улай бик дөрес түгел. Чөнки дигәндә туган якты өйрәнүчеләр һәм краеведтар улар тарих менән генә түгел, шул ук география, топонимика, шул ук экономика, шул ук биология, шул ук география, менә бар нимә бездә менә бөтен нимә бар яныбызда, мәсәлән, туган җир турында, ул экология һораулары ла, улар барыһы ла ана шул был туган якты өйрәнүчеләрнең бер тармагына инеп китә. Шуның өчен инде монда бездә төрле милләт, төрле профессия, төрле кешеләр берләштерә. Әлбиттә, тарихи краеведениегә караган сакта мөрәҗәгать итүчеләр дә күп булды. Улар инде урындарда безнең оешмаларның әүдем эшләвен теләнеләр һәм күбрәк краеведтарга басмаларда, газета, журналдарда бастырырга, телевидениеларда күп кенә тапшырулар алып барырга, уларның эзләнүләрен халыкка yetkерергә һоранылар. Һәм тагы бер зур гына һораудың береһе булып, ул инде язылган хезмәттәрдә рецензияга лау бирү. Ягъни улар баһалауды көтәләр, рәсми яктан игътибарды көтәләр. Чөнки сынапта тарихчылар улар сыгыш яһамай түгел, шул ук басмаларда, район газеталарында. Әмма был ничек тарихи яктан тап килүен тикшерә димәк. Безнең төп максат ул менә тарихи яктан туган якты өйрәнүчеләрдән ул инде төрле уйдырмаларды булдырмау. Чөнки дигәндә, мәсәлән, тарихты белмәгән, ләкин кызык кына материал тапкан кайбер кешеләр, улар әлбиттә уны бастырып сыгарырга, буны исбатламайынса, уны халыкка yetkергә тырышалар. Әлбиттә, был бик дөрес түгел. Чөнки дигәндә, сынап та информация, әгәр дә ул басма белән шөгыльләнә икән, ул китап баса икән, яки башка мәсәлән мәкаләләр яза икән, ул әлбиттә тарихи сыганактарга таянып эш итәргә тиеш. Шул яктан инде безнең кайбер краеведтарга методик инструменттар yetешмәй. Шуның өчен улар инде тарихчылар белән аралашып, ничек тарихи сыганактар, ничек уларны дөрес кулланырга һәм был информацияне ничегрәк итеп һөҗүмтәләр, эземтәләр эшләргә өйрәнү өчен улар әлбиттә тарихчыларга нык мохтаҗ. Һәм буны ошо яктан әйтергә кирәк, район музейлары, район архив хезмәттәре менән дә эшмәкәрлек тыгыз алып барылырга тиеш. Менә бу яһәттән ниндидер юнәлеш булдымы? Был әлбиттә, менә без белүебезчә 19-нчы быуаттарда да әйткәндә, безнең милли музейбез һәм башка музейларның асылуының башында һәр вакытта туган якты өйрәнүчеләр тора. Туган якты өйрәнүчеләрнең инициативаһы менән авылдар, районнарда музейлар асыла, һәйкәлләр куела, урамдарга исемдәр бирелә. Улар әлбиттә был туган якты өйрәнүчеләрнең зур хезмәте. Уның туган якты өйрәнүчеләрнең хезмәтен без мәктәпләрдә, мәктәп музейларында һәм туган якты өйрәнү өчен төзелгән музейларда һәм китапханаларда күрергә була. Чөнки дигәндә, унда тарихи мөҗтәһидләр күп осракта безнең туган якты өйрәнүчеләр тулыһынча эшләп, шуны эшкә җибәрәләр. Тәэмин итеп торалар. Тәэмин итеп торалар. Әлбиттә, менә мин әйтер идем, без бик зур рәхмәтлебез район башлыкларына. Безнең райондарыбызда улар һәр вакыт краеведтарга бик яхшы мөнәсәбәттә. Уларны һәр вакыт комиссияга куялар. Уларның фикерләре менән һәр вакыт килешәләр, уларны тыңлайлар. Без шуңа бик шатбыз. Чөнки дигәндә, сынап та тарихты, урындагы тарихты краеведтардан да яхшы белүчеләр юк. Улар инде ана шул тарихты, мәдәниятте хаклап киләләр. Тагы бер юнәлештәрдән береһе ул генеалогия, шәҗәрәләр өйрәнү. Әлбиттә, менә әйтер идем, менә иң төп тарихи яктан ул әлбиттә генеалогия һәм авылдар тарихы. Авылдар тарихы һәм генеалогия буенча айрым бер секция эшләп килде. Унда инде сыганактар менән ничек эшләргә, кайсы сыганактарны кулланырга була, һәм кайһын дөресрәк, кайһын анализларга бирергә дигән бик зур гына, матур гына аралашу булды. Әлбиттә, туган якты өйрәнүчеләр күптән инде шәҗәрәләр белән шөгыльләнәләр. Улар элек борындан килгән шәҗәрәләрне табып, уларны буындарын ялгап халыкка yetkерәләр. Был бик зур һәм кирәкле эш. Чөнки дигәндә ул халыкларны берләштерә.
яңғыд кешеләр, яңғыд кайһы бер гаиләләрдән тугандарын табыша һәм улар ысынапта бер дур гаиләгә әйләнеп шундый матур сарага бүгенге бына глобализация шартларында мин кем дигән төп сорауга җавап бирүнең бер шундый шарты дип әйтергә мөмкин, шулай дип. Бына глобализация усуры булганмы, яки башка усур булса ла, иң беренче кеше ул һәрвакыт мин кем, мин кайдан, минең тамырларым кайдан, без кем дигән сорауга улар әлбәттә җавап эзләй башлай. Ул төрле кеше, һәр кешегә лә ул һәр кешеләр шулай. Һәр кеше шул сорауларда касандыр буга үзенә барыбер бирә. Һәм туган якта өйрәнүчеләр уларга был яһәттән ярдәм итә, уларга мөрәҗәгать итеп өйрәнергә мөмкин. Уларга ярдәм итә әлбәттә. Уларга сыгынаклар нисек эшләргә, шул ук ревизия материаллары белән, метрика китаплары нисек эшләргә, һәм улар инде шул үзләренең килеп сыгышын, кайдан күсеп килүләрен, яки кемдер менән туган булуларын шул тарихи сыгынакларда табалар һәм әлбәттә үзләренә снапта дургына асыштарда яһайлар. Марат Менгелевич, шулай дип тагыла кыскасы гына киләчәккә пландар, артабан ошо юнәлештәр буенча конкрет эшләр димәк көтелә. Бына без бик шатландык. Безгә дәүләт эшмәкәрләре, җәмгыять эшмәкәрләре, башка безнең төрле галимдар безнең форумда бик нык хупланы. Улар уның оештыручылары булып тордылар һәм без инде киләчәккә үзебездә зур максаттар да куйдык. Ул инде туган якты өйрәнүдә урыннарда активлаштыру, дәвам итәргә. Безнең, мәсәлән, райондагы газета, журналлар менән әүдем эшләү, яшь буынды тәрбияләү, мәктәпләрдә һәм музейларда шул ук сараларды, туган якка караган сараларды әүдемрәк үткәрергә һәм киләчәктә лә ошо форумда безгә дәвам итәргә, фикер алышырга дип тәкъдим итүчеләр дә бик күп булды. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Республика туган якты өйрәнүчеләр җәмгыяте рәисе, тарих фәннәре кандидаты Марат Зөлкарнәев булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.